Әйдәле, дустым, җир-су хайваннарын өйрәнүне дәвам итеп, бергәләп уйнап алабыз. Монда пазлларны дөрес итеп җыярга кирәк. Нәрсә булыр икән бу? Ташбака. Дөрес. Ә монда нәрсә яшеренгән? Крокодил. Нәкъ шулай. Ә бу нәрсә? Бака. Афәрин. Күр әле. Ә монысы нәрсә? Хамелеон. Искиткеч. Ә бу нәрсә? Йылан. Дөрес. Бу уенда җир-су хайваннарының яшәгән урыннарын күрсәтергә кирәк. Варан кайда яши? Коры җирдә. Дөрес. Ә хамелеон кайда яши? Агачта. Әйе, дөрес. Ә гөберле бака кайда яши? Ул дымлы урыннарда яшәргә ярата. Афәрин. Тритон кайда яши? Коры җирдә. Әйе, ул шулай ук суда да яши. Ничек уйлыйсың? Кәлтә нинди тирәлектә яши? Коры җирдә. Дөрес. Афәрин, дустым. Синең тырышлык белән без бик күп яңалыклар белдек.